Шалудан хатлык, рахмет. Бик рахмет сезге. Барабыз скоро Шалуга. Hayırlı kış isenmesiz. Keyifleriniz nişek? Әзіне көтерілдім, мишәлләр шыққаш. Енді тағын бір дәртлі жыларының бірсін сіге біле кетесім келе. Қорлығашта хабарым yok. Гадәти җырчы популяр җырчыдан нәрсәсеннән аерылса? Білесіңбі, ғадәти җырчы ул зал тутырып тамашачы җыймы? Ә популяры шул ук акчага ресторанда 50 кеше җыя. Зал җыю ул популярлык түгелме? Білесіңбі, дөресен әйткәндә популярлык ул минемчә концертны залда куя икән, име? Зал тутырып халык җыю. Ресторанда җырлый икән, ресторан тутырып халык килү. Авылда куя икән, авыл тутырып халык килү. Менә минемчә шул була ул популярлык. Һәм алдагы җырчы минемчә чынлап та әллә нинди меңләгән зур залларны да җыя ала. Чөнки ул җыячак, җыйды, җыя. Раяз
Fasihov. Hazır baldaşlar Kulşavay'ı devam. Sezem senin ayak tavışından Yumşak kına basıp menesin Min aşığa mişik aşarığa deyip Sin bit bugün mina kilesin Sin bit bugün mina kilesin Mina bir kiş bule gitesin Şul kiş ütkeş kabat bir desin Yartı canım alıp gitesin Minem dünyam gel karangı idi Sin kilgende gene yaktırar Yaktılıkta taban tartıladan Tağın kite bulut ardına Sin bit bugün mina gilesin Mina bir kiş büle gidesin Şu kiş ütkeş kabat yirtesin Dağ nurların alıp gidesin Nige alay itesin Türlü yoldan bizni yürütesin Adaştırıp kişi irtesin Sıngı tuktalışka iltesin Sin bit bugün Mina bir kiş büle gidesin Şu kiş ütkeş kabat irdesin Yartı canım alıp gidesin Sin bit bugün mina kilesin Mina bir kiş büle gidesin Şul kiş ütkeş kabat irdesin Yartı canım alıp gidesin Şul kiş ütkeş kabat irdesin Yartı canım alıp gidesin Yartı canım alıp gidesin
достар, бәйрәм белән, бәйрәм рухында бер күңелле генә җыр сезгә күптән җырлаган юк. Матур халык, яшь халык, бергә шулай җырлашып яшик дип. Яшьлек илен җырлап бирим әле, күптән җырлаган юк. Казан ардыгызмы, туйдыгызмы, нәрсә булды? Бер кул чаба алыйк әле. Ну-ка, 1000 кеше җыелган малай. Молодцы, бик зур рәхмәт. Яшьлек дигән илләр кайсы якта? Әйтеп бирче миңа искән җил. Туып үскән җирләремне беләм, туып үскән җирләремне беләм. Белмим кайда яшьлек дигән ил. Очкан кышым бәлки син әйтерсең, яшьлек дигән илләр каякта? Ялан аяк йөреп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Очкан кышым бәлки син әйтерсең, яшьлек дигән илләр каякта? Ялан аяк йөреп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Зәңгәр күктә йөзгән ак болытлар. Siz әйтерсез бәлки миңарга, әйтмиләр бит кайтып урар идем, әйтмиләр бит кайтып урар идем, яшьлек дигән гүзәл илләргә. Очкан кышын бәлки син әйтерсең, яшьлек дигән илләр каякта? Ялан аяк йөгереп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Очкан кышын бәлки син әйтерсең, яшьлек дигән илләр каякта? Ялан аяк йөгереп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Kimden sorasang da bir üç cevap. Яшьлек дигән андый илләр юк. Яшьлек чәчкә аның гомре кыска, яшьлек чәчкә аның гомре кыска. Анда кайту өчен юллар юк. Очар кышын бәлки син әйтерсең, яшьлек дигән илләр каякта? Ялан аяк йөреп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Очкан кышын бәлки син әйтерсең, яшьлек дигән илләр каякта? Ялан аяк йөреп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Ялан аяк йөреп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Ялан аяк йөреп кайтыр идем, юллар булса әгәр шул якка. Казан бәйрәм Раяз Фасыхов. Раяз Фасыхов. Бик зур рәхмәт, Казан бәйрәм белән. Владимир Курали, син миңа менә хәзер дөньядагы иң популяр матур сүзне әйт әле. Иң популяр матур сүз минемчә әнидер бәлки. Әни дөрес әйтәсең, син анысы белән килешәм. Ләкин син ничектер менә романтик рухтарак фикер йөртеп кара әле. Җитем, тәгә. Нишлим? Җитем. Җитем?
Je t'aime. Fransızca je t'aime. Gülnar. Je Şulay t'aime deb ol aytiladi. tatar tilinden tercüme etkende yaratam degan so'z. Chunki bizning jirchimiz Landishda shul yaratam je t'aime jirin fransuzchaga tercüme ettirib fransuz variantında yazdırmakçı Anlaşıldı. olar ekan. Şuna göre Azir je t'aime deb anlaşıldı. atalashaq. Je t'aime. Landishning o'zini tinglaylik. Sahnada Tatarsha Salyanka sahnasida Landish Nig'matjonova. Türlü şoklar buldu bizning unutmadın lekin tuzning ko'rishdik bit barada yaratam deding sen erkan bu so'zni demator ekan aytsang edi tag'in yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan boshlanmayda yurgan edim qaytmas endi degan edim shuni bo'lgan sevlaring shu oldi ular jiyolmay bugun eshitib to'yolmay yaratam deyularing yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Sana mezgillarni kutgan edim bu kunlarni bek sog'indim o'zingni endi ayrilmak jonim tek birgina aytsang tag'in shu qadrli so'zingni yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan yaratam yaratam sen o'zingda bilasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Landish Nig'matjonova. Landish Nig'matjonova. Rahmat, bayram. Hamkalik Koreyaga yo'tirdilar. Yigitlar, qizlari. O chechak topshirganda bo'lsa da qo'l shavara kerak edi, javobi. Landish Nig'matjonova. Rahmat do'stlar, bayram bilan.
Hozir biz Tatarsha Salyanka konsertini davom etib, albatta o'zimizning ma'lumotli yordamchilarimizni esga tushiraylik. Bugungi konsertni uyushtiruvda ma'lumotli yordam ko'rsatgan Totar radiostansiya shiltariga zo'r rahmat bildiramiz. Tatar muzikal televideniyesi tanış yüzler yoktu dizler. Bütün Tatar estradası tizden her bir televizorda. Bugün TVT Litay Gazgorsiz Beeline kabel şilterlerinde hem tmtv.online.ru saytında. TMTV bütün Tatar estradası. Бұл шабырға бұла. Контакты сайтында Tatar muzikası аккаунты дуслашып, biz дуслық қадірін білеміз. Bizning Gazet gazetasi siyosiy temalarga yozuvchi qiyu beysiz bosma. Kayif Nishik gazetasi Yangi zamonning yangi qarashli gazetasi. Tatar zamanı elektron gazetasi. Tatar zamanı bizning zamonu. Sizning kuchli olqishlar do'stlar. Aydagi jiyiq so'nggi kuchlarni. Salanka bitgunda bo'lib turmush loyba. Shunga ko'ra bir kelganmiz ekanda rohatlanib, to'ygancha. Bir 3 soat davom konsert kuzadik. Bula kimindagi. Aydagi shunga ko'ra biribizda yo'qlab ketmaymiz. Kuchli olqishlar bilan Shirotdagi jirishini qarshilamiz. Bu so'nggi jirishi tugul bilib turig'iz. Konsertimiz hali olg'a tabada davom etadi. Rinat Rahmatullayning o'zi. Yazgan xatlarımni elle almışsın sen. Belki de unutkansındır, lakin unuta almayayım. Sine siyemli etmedim sin. Bulmadan gevşeşek jivanda. Pek almadım şurada sivaran min. Ömrümde uşaklar hatta. Siyemli etmedim sin. Bulmadan gevşeşek jivanda. Pek almadım şurada sivaran min. Ömrümde uşaklar hatta. Nişeğimde unutup bular, birge yürgen çoklarını. Jile kaşak şişme buyunda, sirleşken minutlarını. Siyemli etmedim sin. Bulmadan gevşeşek jivanda. Pek almadım şurada sivaran min. Ömrümde uşaklar hatta. Sana yazgan xatlarımni geri qaytar dedin üzüme. Vakit uzar unuturmun belki, yaşlar gelek yüzüme. Siyemli etmedim sin. Bulmadan gevşeşek jivanda. Pek almadım şurada sivana min. Ömrümde uşaklar hatta. Siyemli etmedim sin. Bulmadan gevşeşek jivanda. Pek almadım şurada sivana min. Ömrümde uşaklar hatta.
Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Менә Корбан бәйрәмнәренә барыгызны чын күңелдән тәбрик итәм. Бәхетле киләчәк һәрберегезгә озын-озын гомерләр, тынычлык булсын главный, һәм бәхет булсын бәйрәм белән барыгызга. Һәм тагын бер яңа җырымны белән киләсем килә, ул да булса, күзләрем нигә моңсу. Синең күзләр нигә моңсу, сагыш баскан күңелеңне. Елама әле, елама бәгърем, рәнҗетмә әле син үзеңне. Авыр сүз әйтеп үпкәләттем бугай, кичер инде җаным син мине. Җир йөзендә син бит бер генә, мин бит шашып яратам сине. Барлы яңгыр юа синең эзләрне, яратмыйм мин бер дә салкын күзләрне. Җитсә иде тизрәк ямьле җәй көне, әйтер идем сиңа яратам сине. Синең белән танышкан идек, ямьле җәйнең алсу көнендә. Синең күзләр мине саташтырды, шул карашың истә бүгендә. Бер күрешүдә мәхәббәт уянды, гашыйк булдык бер-беребезгә. Ничә еллар сөелеп яшәдек, күз тилеме әллә бүген безгә. Барлы яңгыр юа синең эзләрне, яратмыйм мин бер дә салкын күзләрне. Җитсә иде тизрәк ямьле җәй көне, әйтер идем сиңа яратам сине. Әгәр мине син кичерә алсаң, булыр идем мин чиксез бәхетле. Сызып ташлыйк булганбы шуларны, кабат әйткән яратам сине. Барлы яңгыр юа синең эзләрне, яратмыйм мин бер дә салкын күзләрне. Җитсә иде тизрәк ямьле җәй көне, әйтер идем сиңа яратам сине. Барлы яңгыр юа синең эзләрне, яратмыйм мин бер дә салкын күзләрне. Җитсә иде тизрәк ямьле җәй көне, әйтер идем сиңа яратам сине. Әйтер идем сиңа яратам сине. Ринат Рахматуллин. Ринат Рахматуллин. Мин дә әйтим инде алайса, Ринат Рахматуллин. Әлбәттә. Гөлнас, менә Сары пиджак Гөлнас, миндә генә дигәнем. күрдеңме? Менә алтын нинди була ул пиджак. Күрдем, син шуңа бәйләнәсең Чәчәк булган, әйме? Чәчәкле ак тартма, ул алтын тартма түгел. Әйе. Менә мин сорыйсым килә, безнең бүген бенефис булдымы ул, юкмы? Булды, үтеп бара. Син беләсеңме, син дустым әле үс һәм укы күп. Шунда аңларсың син барын. Мәгрифәт нуры ашар күп нәрсәнең ялганындай. Тукайлар башлангач, булар арган инде, хөрмәтле достар. Сез ничек? Ничек сезнең кәефләр? Дәвам итәбезме Татарча Солянка концертын? 2 сәгать ярым калды. Дәвам итәбез. Юмор хисе бар, сәйбәт. Сәхнәдә әйдәгез 1-2-3 дигән. 1-2-3. Әлфинә Әзгамова. Үзе әйтеп бетерде.
булмаслык бәхетле. Ул мизгел калды бик еракта, бәхеткә кулымны сузарга җитмәде кыюлык йөрәктә. Ялгызлык илене ташладың, ялгыштың диясең калган бит. Китмә дип күзеңә төбәлеп, кул гына сузасым калган бит. Ялгызлык илене ташладың, ялгыштың диясең калган бит. Китмә дип күзеңә төбәлеп, кулларым сузасым калган бит. Белмәдем ялгышмы язмышымы, бәхетне диңгезләр йотымы, кулымны еңеңә куярга каршылык кулымнан тоттымы. Ялгызлык илене ташладың, ялгыштың диясең калган бит. Китмә дип күзеңә төбәлеп, кулларым сузасым калган бит. Гавали бер нәрсә үрелде йөрәккә кадәрле, күңелем түрендә ут яна, син миңа һаман да кадерле. Ялгызлык илене ташладың, ялгыштың диясең калган бит. Китмә дип күзеңә төбәлеп, кул гына сузасым калган бит. Ялгызлык илене ташладың, ялгыштың диясең калган бит. Китмә дип күзеңә төбәлеп, кулларым сузасым калган бит. Китмә дип кулларым сузасым калган бит. Хәерле кич, Казан. Менә шушындай кешегә кыянлык китерә торган ялгызлык, әлбәттә, минем җырларда гына калсын иде дип әйтәсем килә. Безнең Башкортстанда әнине әнкәй дип йөртәләр. Шуңа күрә хәзер башкарыласы җырым да әнкәем, гөлләргә тиңлем сине. Нур кебек, иң татлы җимеш кебек, сыкландырып каратырдай, сайрап торган кош кебек. Гөлләргә тиңем сине, барсы да яратучы, күңелләргә мәңге сулмас, матурлык таратучы. Гөлләргә тиңем сине, барсы да яратучы, күңелләргә мәңге сулмас, матурлык таратучы. Әнкәем син яз кебек, әнкәем син яз кебек, күңелгә ең аллы гөлле, чәчәкле ялан кебек. Гөлләргә
taş kebek Şiir yüzünde yoktur ting Kadirlilerden kadirli En yakın kışın bitsin Gellerge diyeyim seni Varsa da yaratışın Ko'ngillarga menga so'lmas Maturlik taratishim Gullarga tengim seni Barsa da yaratishim Ko'ngillarga menga so'lmas Maturlik taratishim Ko'ngillarga menga so'lmas Maturlik taratishim Gullarga tengim seni Varsida yaratishim Ko'ngillarga menga so'lmas Maturlik taratishim Ko'ngillarga menga so'lmas Maturlik taratishim Yaxshilik taratishim Бик рәхмәт. Бик рәхмәт. Бәйрәмнәр белән. Сез шундый куркыныч сикереп киләсез дә басасыз. Юк, бас. Булат, туктап. Сіздің келгені сізден жоқ, бір сұрау бересіз. Қателесме? Біз теге шын жыршылар хақында сөйлешкен едік. Теге зал тутырып халық жию турында, эми? Міне, қазір сахнаға шығашақ жыршы. Біз заманында зал ғана түгел, стадиондар жиған. Алай ғана түгел, өтен стадионды бірнеше сағат давамында өзіне қаратып тұрған. Дұрыс. Менімше, Білесіз ме? яңа қалса ол жыршы өзіне халқына қаратып бір 10 сағат концерт жасайла. Ясыяла. Хәзер ясатабызмы? Әйдәгез. 10 сәгатьлек концерт. Автор башқарушы. Фирзер Муртазин. Yol boylar sarı şeşek Göz yımdıra güreşek Nasip bulsun hemme bizge Yaktı maktur kileşek Sarı şeşek gün bağışını Yüremeği sağışka Güngleğizliğin mıngı sulağın Beylep barsın yazmışka Sarı şeşek gün bağışını Yüremeği sağışka Güngleğizliğin mıngı sulağın Beylep barsın yazmışka Dostlarının dirilisi bula Yamanı var yakşısı Üzmesin üzegizini Ayrılı aşısı Sarı şişek gün bağışını Yüremeği sağışka Güngleğizliğin mıngı sulağın Beylep barsın yazmışka Gıdır ağaçlar yılga Geri koytmay ütkenler Elleniden iske düşe Unutulup bitkenler Sarı şişek gün bağışını Yüremeği sağışka Güngleğizliğin mıngı sulağın Beylep barsın yazmışka
сағышқа Күңлегіздегі маңы солаған Бәйлеп барсын язымышқа Сары шешек күн бағышна Юрамағы сағышқа Күңлегіздегі маңы солаған Бәйлеп барсын язымышқа Күңлегіздегі маңы солаған Бәйлеп барсын язымышқа Бәйлеп барсын язмышқа Рахмет. Исәнмез құрметті достар, барыңызға бәйрәм белән. Сіздейінің бірінші шығым етіп, яңа ғана язған Гүлфия Шакирова шиғырына Юл бойлары сары шешек деп аталды бұл жыр. Тағын да бір яңа жырым. Якын достым Нәқип Алимов шиғырына язған жерім. Ақ сириннер. İkke oturttu kıyası Karmış yılın söylenişi Derge ütterge yası Sirinler, sirinler, sirinler Biz kaçkanğa suyenige Ak dilekler teli teli Ak gülbekten kiyengen Sirinler, sirinler, sirinler Biz kaçkanğa suyenge Ak dilekler teli teli Ak gülbekten kiyengen Mene indi nişe yıllar Gitti bala sirinler Süyen deyip iriksizden Başıldı yılmaygan irinler Sirinler, sirinler, sirinler Ak gülmekten kiyengen Eytirsinler sirinlerde Sizden tuygası yengen Sirinler, sirinler, sirinler Ak gülmekten kiyengen Eytirsinler sirinlerde Sizden tuygası yengen Geçlisin kabamın Kabıp şeşeklerine Suyun uğra sürülmesin Sinip küskeylerine Sirinler, sirinler, sirinler Biz kıkkanga suyenge Sirinlerde sezinin tuyga Ak gülmekten kiyengen Sirinler, sirinler, sirinler Biz kaçkanğa suyenge Sirinlerde sizden tuyga Ak gülmekten kiyengen Sirinlerde sizden tuyga Ak gülmekten kiyengen Ak gülmekten kiyengen Beyran bilen Жыршы, бек көп Автор башкарушы. Фирзер Муртазин. Достар, менә чираттагы җырчыны игълан итер алдыннан без аны котларга тиешбез. Ни өчен дигәндә, бик матур бәйрәме белән дип әйтик. Бәйрәм түгел инде ул. Бәйрәм дисәң дә була, чөнки дөньяга сабый туу, ул минемчә чынлап та гаиләдә зур бәйрәм. Безнең популяр җырчыбыз
Güzel Urazova. Әлі көптен түгел генә икенче тапкыр әни булды. Güzel чыгар син харышы сәхнәгә күрсеннәр әле сине. Икенче кыз Команда баласын алып кайтты. шундый ук зифа, шундый ук матур, шундый ук мөлаем Güzel Urazova. Һәм Хәйрле без кич, кадерле дуслар. Барс Медиа компаниялар группасы һәм Барс Рекордс продюсерлык үзәге сине чын күңелдән әлеге зур шундый вакыйга белән тәбриклибез һәм әлеге чәчәк бәйләме сиңа Güzel. Сезнең гаиләгезне тәбрикләп. Акыллы, тәүфиклы, исән-сау балаларыбыз. Ансы да сиңа Güzel. Ансы да сиңа. Кичкенә генә бер презент, шуңа күрә балаң чынлап та исән-сау булсын, авырмасын иң мөһиме. Һәм Алла берсә, әле соңгысы булмас дип ышанабыз. Менә шулай. Güzel Urazова дуслар. Хәерле кич, казанлылар. Хәерле кич, кадерле тамашачыларыбыз. Барс Медиа группа компаниясыннан мең рәхмәтләремне белдерәм. Чыннан да бигрәк көтмәгәндә булып чыкты. Инде үземнең яңа җырларымны алып килдем бүген сезгә, кадерле дуслар. Монсын да ал индеме? Миңа бирсең ансын. Шулай дуслар, сагындыргансыз икән. Башлыйк. Ярату ул кышын чәчәк ату, бураннарга кереп адашу. Китәсеңне алдан белә торып, нигә кирәк иде алдашу? Уйларыңны миннән яшерәсең, читләшүләр шуннан башлана. Saf күңелле яшели сөйгән ярны, ятылар кочагына ташлама. Уйларыңны миннән яшерәсең, читләшүләр шуннан башлана. Saf күңелле яшели сөйгән ярны, ятылар кочагына ташлама. Исләреңәдер төшәр мәле, сагынырсың шушы көннәрне. Керфек ышыларыңнан тамган яшьләр, яшәртә алмас шингән гөлләрне. Уйларыңны миннән яшерәсең, читләшүләр шуннан башлана. Saf күңелле яшели сөйгән ярны, ятылар кочагына ташлама. Уйларыңны миннән яшерәсең, читләшүләр шуннан башлана. Saf күңелле яшели сөйгән ярны, ятылар кочагына ташлама. Ятыр кочагына ташлама. Уйларыңны миннән яшерәсең, читләшүләр шуннан башлана. Saf күңелле яшели сөйгән ярны, ятыр кочагына ташлама. Saf күңелле яшели сөйгән ярны, ятыр
Матур, сөйгән ярларыгызны чыннан да ятлар кышагына бер качанда ташламагыз, саклагыз бер-берегезне. Иң мөһиме дуслар, бу инде чыннан да ярату дигән өр-яңа җырларыбызның берсе яңгырап үтте. Яшь талантлы безнең композиторыбыз Эльмира Нимаҗановадан. Ишеткәнегез бардыр аның җырларын бик күп башкарырга тырышам. Аның яшь булуына карамастан, менә шушындай матур сагышлы җырлар бик матур язып та җибәрә үзе. Инде бүген үземнең таныш җырларым белән дә чыгышымны дәвам итәсем килә. Инде бүген сезгә алтын таулар түгел, үземнең җырларымны, үземнең саф күңелемне алып килдем. Шуңа күрә дәвам итеп шушы алтын таулар дигән җырыбызны Әлфәр Якшембетовтан җырлап китәсебез килә. Кушкан төсле синең күк күзләреңә, мизгелгә дә шикләнмә, мизгелгә дә шикләнмә, минем саф хисләремә. Вәгъдә итмим мин алдым таулар, тасмиясенә юк мин түгел, бар тик бүләк итә алам җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел. Вәгъдә итмим мин алдым таулар, тасмиясенә юк мин түгел, бар тик бүләк итә алам җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел. Яшьми-ләшки булган күлмәгем янып торган, минем дә йөрәк яна, минем дә йөрәк яна, чөнки мин гашыйк сиңа. Вәгъдә итмим мин алдым таулар, тасмиясенә юк мин түгел, бар тик бүләк итә алам җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел. Вәгъдә итмим мин алдым таулар, тасмиясенә юк мин түгел, бар тик бүләк итә алам җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел. Әллә ни вәгъдә итмим бәхеткә, азыда җитә, белем тик сөйгән ярлар, белем тик сөйгән ярлар, гомерем җырлап үтә. Вәгъдә итмим мин алдым таулар, тасмиясенә юк мин түгел, бар тик бүләк итә алам җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел. Бар тик бүләк итә алам җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел. Бүләк итәм мин бары җырлар, һәммәсе безелеп сөя торган күңел, һәммәсе безелеп сөя торган Аллага шөкер. Монсы сезгә һәм сезгә миңа әзрәк. Рәхмәт дуслар. Чыннан да әле менә шушы безнең кичкенә генә бала туу шатлыгы белән
Biz endi men bugun birinchi topqir sahnaga chiqibim, shunga ko'ra ozgina do'qinanam do'stlar, birinchi topqir sahnaga chiqqan ko'k. Billahi mana. Shunga ko'ra optiramag'iz. Hali Allohga shukr, olda ishlaysizlarimiz bor. Endi narsa aytasim kela. Har vaqtda jırlab, biyib shulay konsertlarga yurib o'zingizning ko'ngillaringizni ochib, birda unutmag'iz, jirdan bundan ayrilmag'iz deyasim kela. Bik motor jırlarimizning birisini taqdim etib ketamiz tog'i sizning e'tiboringizga qadrli do'stlar. Biyib qaytib ketsak-da, men bik rizo bo'laman. Mana Moskvadagi shekilli bizning tomoshachilarimiz turalarda biyib boshlaydilar shuning ko'pik. Biyigayda degan jirimizni sizga taqdim etib ketamiz. Ayılı tünlü jigendirip bir garmon telleri garmon teline koşulup bir bıldırları bezinin işini jirge dağın eğlenip kayıtlı yazılar jirde yaşlı kanatlarına Işa gül şeşeklerine kömülgen dünyanı kışa kışa dizinin işin jirge dağın eğlenip kayıtlı yazılar jirde yaşlı kanatlarına gökte bir yıldızlar dizinin işin jirge dağın eğlenip kayıtlı yazılar jirde yaşlı kanatlarına gökte bir yıldızlar. Yaşlık bir tul özü şeşet şeşet şakkan jite yaktı fıkılar ardında akı yollar jirginde dizinin işin jirge dağın eğlenip kayıtlı yazılar jirde yaşlı kanatlarına gökte bir yıldızlar dizinin işin jirge dağın eğlenip kayıtlı yazılar jirde yaşlı kanatlarına gökte bir yıldızlar jirde yaşlı kanatlarına gökte bir yıldızlar. Татарстанның атқызамалары тесті Гүзел Оразова! Güzel Urazova. Güzel Urazova. Bulat Bayramov, Gulnaz Safarova, Ben Mars Media Grupa kompaniyasi ham qadrli Qozon. Rahmat sizga do'stlar. Yetmedi aytib. Ezgina qoldi. Güzel Urazova. Ana prova. Yana Anladım ki benefisi bulgan. Yo'q, Баянист Bizning To'rayman. Basmedia kompaniyalar gruppasi bo'ldi. Yarar? Yaraymi bugun? Nishon. Dirishimini aytganda, do'stlar, bo'lsa- ayting shig'i g'alimida, Shig'i shig'i g'alim. g'alimida, chunki nishon deganda biz ish brat. Gulnaz Safarova. Ham Bayramov Bulat. Mana naq shulay deb boshlab biz sizni zo'r Tatarcha Salyanka konsertida dashgan edik. Endi sov bo'lashir mezgillarda kelib jetdi.
Сөйлейсің ғой мені. Бенефис турында айтасыз едіңіз. Алдағы, бенефис турында. Мына шо бенефисіміз өтіп кетті. 37 жылдан Алла берсе келегіз, яме. Қобаттан Алла берсе, Татарша Солянка концертларында көрішірбіз. Исен сау болыңыз, исен емин тұрыңыз, бірге ешек. Көңіл ашып ешек. Қазинор Силе. Келесі ұшырашуларға теклер, рахмет Бекзат. Молодец. Исән сау болыңыз. Сау болыңыз, достар.